Үткән инде. Хәзер киләчәкне кире кайтарып утырмыйк. Ни өчен куелмаганы сәбәбен дә аны берничек тә кире кайтарып булмый. Шуңа күрә аның гаеплесен дә эзләп тормыйк. Студентларга килгәндә алар чыгарылыш курс студентлары, минем студентларым, минем яңалыгым шуң чыгарыш курсында алар беренче курста аларны тәслимә җыйган иде. Мәрхүм әкием. Хәле авыр икәнен белгәндер инде, шакырып нитте дә, әйдә Зөфәр алалы балаларны, әниләре булган иха, әтиләре булыр диеп. Юк, мәйтәм, минем театрда эшем күп иде, вакытым да юк. Әгәр дә мин бирелсәм, мин бүтән җанымны бирергә тиеш аларга. Мәйтәм, мен әйтәм, менә безнең студент Раил Мөхәттинов, аңа бирик. Ул Раил 2-3 курсны укытты да, Остаз зинхар өчен әйдә алын инде диде. Шуңа күрә 4-нче курста мин алар белән эшли башладым. Һәм алар бездә практик үтәләр, турский практик үтәләр. Шуңа күрә мин аларның практикада була, инде киләчәктә шап китсә директорга аларны бәлкем театрга да алырлар, чөнки театрда чыннан да яшьләр юк. Анда яшьләр. Яшь дигәннәр бездә хәзер урта буынга кереп баралар. Өлкәннәребез бик күп китте. Спектакльләр балалар күчтеләр. Сугышка китеп бетте. Яшьләр генә кала бит. Яшьләр генә кала. Шуңа күрә алар студентлар да катнаштырырга уйладык. Күмәк күренешләрдә алар безнең катнашачаклар. Инде практика буларак алар теге геройлар артында да торалар. Аларның үстәмәшләр, үстәмәш түгел инде, ничек дип әйтик. Практик эшләре, ләкин аларында уйнатачакбыз киләчәктә алар өстә. Монда алга таба да карарга кирәк, дөрестән дә алга таба карап, менә театр яши, дәвам итә, кемдә